Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясендә үзәкнең 100 еллыгына багышланган парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме, теория, методология, практика беренче халыкара фәнни-гамәли семинары узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина язмасында. Казанда 2 көн дәвам иткән семинарда Россия, Казахстан, Бөекбритания, Литва, Финляндия, Голландия галимнәре татар теленең актуаль мәсьәләләре кулланышы турында фикер алышты. Илдәге вазгыятьне исәпкә алып, күпчелек галимнәр семинарга онлайн кушылды. Чараны Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты оештырган. Татарстан Фәннәр Академиясендә яңа форматтагы воркшоп дип аталган халыкара семинарларның иң беренчесе башланып китте. Һәм бу семинар бүгенге фәндә, ягъни фәндә методологиялар алмашынган, фәндә тикшеренү методлары алмашынган бер чорда татарны өйрәнүгә юллар сызу, юнәлешләр билгеләү максатын куя. Семинар кысаларында Россиядә һәм чит илләрдә татар белеме өлкәсендә әйдәп баручы галимнәр катнашында түгәрәк өстәлләр, секция утырышлары, лекциялар, шулай ук китап тәкъдим итү чаралары да узды. Мәскәүдә ничек татар теле өйрәнелә, шуны карап киттек, шуңа игътибар иттек. Булай очрашу, онлайн очрашу булса да, офлайн очрашу булса да, аларның әлбәттә үзләренең файдалы яклары бар. Соңгы вакытта татарның үткәне белән кызыксыну арткан кебек. Без бүгенге көндә менә бүгенге хәлебезне бәяләү һәм бүгенгедән этәрелеп китеп киләчәккә күз ташлауны алга чыгарга тиешбез. Чөнки үткән белән генә яшәп булмый. Иң мөһиме бүгенге бездәге туган каршылыкларны, авырлыкларны, кыенлыкларны менә шуларга бәя бирү. Чит төбәкләрдән катнашучы галимнәр әлеге семинарның аеруча мөһимлеген ассызыклады. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.